Каля алейхи салату вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте. Ман ахабба ан юбсата лаху фи ризкихи ва ан юнсаа лаху фи әсәрихи фальясил рахима. Ризыгының артуын һәм гомеренең озынаюын теләгән кеше туганлык җепләрен ныгытсын. Ризыгының артуын һәм гомеренең озынаюын теләгән кеше туганлык җепләрен ныгытсын. Ә бүгенге көнгә әйләнеп кайтсак, кеше киресенчә, ризыгын арттыру, ризыгын арттырырга теләп туганлык җебен өзә. Туганлык җебен өзә. Туганнары белән сугыша, туганнары белән ачуланыша. Мал өчен, йорт өчен, җир өчен ул уйлый, шулай итеп ризыгын арттырам дип. Юк, ул ризыгын арттырмый. Аллаһның гөнаһын үзенә ала. Үзенә гөнаһ ала Аллаһ каршында. Чөнки пәйгамбәребез, ә киресенчә, әгәр дә ризыгының артуын теләсәң, киресенчә туганлык җебен ныгыт. Бүгенге көндә әти әнине белми. Әни баланы белми. Бала әтине, әнине белми. Бер туган апа, абый бер-берсе белән сөйләшми. Мал өчен, йорт өчен сугышып, талашып, судлашып, хәтта бер-берсен үтерер дәрәҗәгә җитәләр. Бер өйдә яшиләр, төрле капка ясап, 3 метрлы забор куеп, бер-берсе белән сөйләшмичә, мал өчен талашып яшиләр. Бу дөресме? Юк, дөрес түгел. Алар уйлыйлар шулай иттереп малларын арттырырмын дип. Юк, алар малларын арттырмыйлар. Киресенчә, малларын киметәләр. Чөнки әгәр малыңның артуын теләсәң һәм гомереңнең озынаюын теләсәң, туганлык җебен ныгытырга кирәк икән. Туганлык җебен ныгытырга кирәк.